Соба районында бергене яшелчәнең дә кабак кебек тантана иткәне, дан җырланганы, күзләр камашырлык күргәзмәләр оештырган алганы юк. Быел кабак бәйрәме 17нче тапкыр үткәрелде. Тирә күрше районнардан да кабак үстерүчеләр катнашкан тамашадан Гөлшат Галиәкбәрова репортажы. Быелгы кабак бәйрәмен беренче тапкыр Ямле Саба яр буе кабул итте. Бәйрәм турында көз, кояш, кабак дип 3 сүз белән дә әйтеп булыр иде. Ләкин бәйрәм зурлауга бик тә лаек. Быел әлеге бәйрәмне Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе 17нче тапкыр оештырды. Кабак бәйрәмендә әлеге яшелчәнең нинди генә төре, төсе, сорты юк. Кабактан ясалган эшләнмәләрдән күзләр камаша. Кабак бәлешен пешерүчеләрнең осталыгына шак катырлык. Иң элек мәйдан турына бик зур кабак үстерүчеләр үтте. Комиссия һәр кабакны үлчәп, авырлыгын язып барды. Балык Бистәсе районының Крәшин казасы авылыннан килгән Михаил Григорьевич, мин столер, эшем җитәрлек дип тормаган, кабак үстергән. Иң мөһиме, күңел итеп бәйрәмгә алып килгән. Быел кабак орлыгын бик күп эзләдем. Беренче булмады, таба алмадым. Аннан соң менә таптым. Бик күп төрлеләр 6 төрле быел утырттым кабак. Менә шуларның менә икесен алып килдем инде. Арша районы Югары Мәтәскә авылында яшәүче Габделнур Захидуллин бәйрәмгә 45 кило ярымлы кабагын алып килгән иде. Май башларында кабакны үзе шәшкән, аннары бергәләп сулар сибеп, шүпләрен утап торганнар. Арша туфрагы да кабак өчен уңдырышлы булып чыккан. Арша туфрагы уңышлы, кабак яшелчәләр үстерү өчен тагы аның өстенә тәрбияләргә кирәк, су сибәргә. Кабак монда килгән кабак 45 кило ярым булды. Кабак бит Аллаһы Тәгалә бирсә генә үсә һәрбер нәрсә. Менә шул Аллаһы Тәгалә аңа зуррак кабак биргән, 15 килограмм мондагы кабаклардан бер кичкенәрәк кәнишне. Ну, барбер катнашу, бәйрәмгә катнашу үзе аның бит бер ни күңеллеге бар. Шуның өчен менә 17нче ел бит инде кабак бәйрәме, 17нче елында да катнашам. Сәхнә янындагы үлчәү кырыена иң зур кабакларның килүе үзе бер тамаша булды. Бойлар Сабасында яшәүче Искәндәр Сәйфетдинов үз хуҗалыгында үскән иң зур кабакларны машинасына, прицепка тиеп алып килде. Һич арттырусыз, кабакларны кызыксынып күзәтүчеләр җитәрлек булган кебек, Искәндәргә кабакларны бушатырга ярдәм итүчеләр дә шактый иде. Кабакны үстерүдә Искәндәрнең тормыш иптәше Гөлшатның да роле зур булган. Кабак орлыгын без инде махсус зур итеп үстеребез дип сатып алган идек. Иптәшем белән Әлфия апа кибетеннән алдык сатып. Гигант дигән сорты. 80 килограммга хәтле үсергә тиешле кабагы. Бер инде аерым тәрбия биреп үстермәдек. Су сиптек, шүпләрен утадык. Күңел биреп үстердек ерем белән. Урта Саба авыл клубы мөдире Рамил Мингәрәев килеп күрү белән бар халыкны үзенә каратты. Ямле Саба яр буе ул көнне иң матур төсләр белән балкып торды. Ни дисәк тә, төсләргә иң бай ел фасылы көз. Бәйрәмдә катнашучылар әзерләгән күргәзмәләрдә дә көзнең бар матурлыгы, муллыгы чагылды. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе күргәзмәсе көз атмосферасы белән бергә 2020 ел рухында чагылдырырлык итеп әзерләнгән иде. Дөрестән дә сәләтле балалар мәктәбе безнең кабак бәйрәмендә ел сайын бик актив катнаша, яхшылап әзерләнә. Бу елгы кабак бәйрәменә без берничә төр юнәлеш алдык. Бойлар Сабасында эшләп килүче балалар бакчаларының бәйрәмгә әзерлеге турында бик яхшы дип әйтү генә берни дә сөйләми. Аларның күргәзмәләрендәге матурлыкны, осталыкны, байлыкны үз күзләрең белән күрү кирәк. Кайбер мизгелләргә тукталсак, бәләкәш балалар бакчасы коллектив әзерләгән аш-сулар төрлелеге белән җәлеп итсә, кабактан эшләнгән эшләнмәләрдән дә күзләр камашырлык иде. Фотозонада, балалар өчен уен мәйданчыгында, аниматорлары да шунда ук иде. Монда инде без азык-төлекләр пешердек, төрле кабактан. Һәм инде безнең выставка кабактан төрле фигуралардан тора торган выставка әзерләдек, фотозона бар. Һәм шулай ук балалар өчен уен мәйданчыгы әзерләдек. Башка балалар бакчалары да бик тырышканнар, бар фантазияларын, осталыкларын эшкә җиккәннәр. Без бу ел төп максат итеп инде кабактан ризык әзерләргә булдык. Безгә бу эшне башкарырга ата-аналар бик ярдәм итте. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бәйрәмдә шулай ук социаль учреждениелар, мәсәлән, Курсабаш коррекцион мәктәбе, Югары Утар балалар йорты интернаты да катнашты. Бәйрәмне тамаша кылучылар фикерен Бойлар Сабасында яшәүче Нәкия Мусина бик матур итеп әйтеп бирде. Бик ошый, бик рәхмәт оештыручыларга, түрәләргә шушы хәтле итеп дәрәҗәгә күтәргән өчен халыкка бер җол бит бу. Жол. Безнең заманнарда бу рәхәтне күрә алмадык.
Менә Аллага шөкер картайган көндә күреп үләбез. Рәхмәт төштем патшаларга, рәхмәт төштем бөтен халыкка. Емле саба яр буенда кем генә килсә дә урын җитәрлек иде. Балалар батутларда сикереп кинәнде. Шәхси эшмәкәр Рифкат Шәфиков миш кыймагы белән сыйлады. Хәят клубы кулдан эшләнгән күз явын алырлык эшләнмәләр тәкъдим итте. Бәйрәмне тамаша кылып йөреп арып киткәннәр эскәмияләргә утырып концерт карады. Район үзешчәннәре, агитбригадалар, җырчылар берсен-берсе алыштырып кына торды. Ә комиссия эшчәнлегенә килгәндә ул иң элек мәдәният аланына тукталды. Биредә татар авылындагы бәйрәм атмосферасын тудыру өчен ни генә эшләнмәгән. Авыл мунчасы да бар. Гармунчылар татар көйләрен яңгырата, кул тегермәне эшләп тора. Осталар ипи пешерергә әзерләнә. Тагын да осталар мастер-класслар үткәрә. Иң тәмле бәлеш номинациясында катнашучылар ел сайын тәмле бәлешләрен пешереп алып киләләр. Кызыл Миша авылыннан Рәсимә ханым Әхмәтова, Түбән Симиттән Гамилә апа Гәрәева шундыйлардан. Бәйрәм соңында һәр номинация буенча җиңүчеләр бүләкләнде.